1951 елның 9 майында Жиңү бәйрәме көнне хөрмәтле милләттәшебез Барсуков Махмуд Давыт улыда туган булган. Бүген 70 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан аны тормыш иптәше Гөлсем Тагировна, улы Илдар, килене Эльмира, улы Рамил, килене Гөлнара, оныклары Радик, Самир, Мадина, Рөстәм һәм кода-кодагылары да котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез җылы май кояшына төренеп, матур бәйрәм көнне 70 ел элек дөньяга аваз салган. Авыл мәктәбен тәмамлап 1969 елны Украинада Богдана Хмельницкого шәһәрендә хәрби хезмәтен үтәргә чакыртыла. 1975 елны яшь егет күрше Олы Труев авылында яшәгән кызны очратып, матур гаилә корырга карар кылалар һәм әниебез белән күркәм яшәргә керешәләр. Гомере әтиебезнең намуслы хезмәттә узды. Колхозда гомер буе шофер булып эшләде ул. Тату гаиләдә 2 улларын тудырып, алар хөрмәт ителгән әти дә, әни дә булдылар. Бүгенге көндә алар кеше уллары Рамилнең гаиләсе белән яшәп, матур картлык кичерәләр. Лаеклы ялда булса да, олы яшендә булуга карамастан ул бер дә тик тора алмый. Бала оныкларын мәктәпкә итеп каршы алып яши. Мәчет карты булган әтиебез безгә төрле яктан да үрнәк. Өстәвенә оныклары өчен дә ул бик кадерле бабакай булып яши ала. Кадерле, сөекле, якын кешебез, хөрмәтле тормыш иптәшем. Инде 46 ел без бергә кулга-кул тотынышып матур яшәп киләбез. Бала оныкларыбыз безнең мәхәббәтебезнең, тырышлыгыбызның җимешләре. Матур чорыбызга җитеп алда да Раббым, кадерле картлар булып, ак яулыклы әби һәм бабай булып яшәргә насыйп итсен. Инде шигәләргә бәсләр кунды. Күптән олыгаеп киләбез. Бу гомернең бихисап серләрен бабай икәү бергә беләбез. Син дә миңа, мин дә сиңа терәк. Шөкер күркле уза гомерләр. Инде тиздән безне шатландырып оныкчалар өйгә керерләр. Тик ашыкма, булды, яшәдек дип, кабатларга һаман уфтанып. Әле яшәүләре алда көтә, бала оныкларга куанып. Кадерле, яраткан әтиебез, сөекле бабакайыбыз. Рөхсәт ит безгә дә сине бу матур юбилеең белән котлап, иң беренчедән исәнлек, саулык теләргә. Иманлы картлык сезгә әни белән парлы килеш татырга язсын. Барысы өчен 1000 рәхмәтләр укып түбән генә алдыңда баш иябез. Әти булдың, бабай булдың. Һәр дәрәҗәңне лаеклы килеш үтәп, 1000 рәхмәткә тап булдың алтыныбыз. Әти диеп сине без яратып, иңнәреңнән кышып алабыз. Синең өчен күптән үссәк тә без һаман бала булып калабыз. Гомерләрнең матур чоры җитте. Үзебез дә әти-әниләр, ә сез инде хәзер җыерчыклы, бик ягымлы бабай, әбиләр. Котлы булсын юбилеең, әти. Теләкләрне бездән кабул ит. Безнең белән 100 яшеңә кадәр кадерлебез алда барып җит. Хөрмәтле Махмуд Давыдович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Turmuş uşağın ətim saklıysan kündə Uşlarına bezini salıp Şılıttın salıqını tünüdə Ətiyemi bəğrimi kullarını Sıypap nazla bu bəbiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina xaman dilərimiz Ətiyemi bəğrimi kullarını Sıypap nazla bu bəbiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina xaman dilərimiz Kullarından bilip bulsa Turmuşның küp sirlərin Şul kullar süyüp üstürgen Məxəbət jimişlərin Ətiyemi bəğrimi kullarını Sıypap
Sıypap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina xaman diler biz Altına tini kullarını Bassa da tiren izler Şul kullardan da nazlırak İrkeler bizini kiminer Etiyimi bəğrimi kullarını Sıypap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina xaman dilerimiz Etiyimi bəğrimi kullarını Sıypap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina xaman dilerimiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina xaman dilerimiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina xaman